Кеше торак пунктларда яшәүче өлкән яшьтәге кешеләрне дәвалау мөмкинлеге бар. Татарстанда мобиль поликлиникалар эшен дәвам итә. Республика клиник хастаханәсенең квалификацияле белгечләре бригадасы атна сайын төрле районнарга йөри. Максат хастаханәгә бара алмаучы пациентларга дәвалау курсын билгеләү. Тулырак алдагы язмада. Зәйнәп Җәләлова медицина карточкасы белән кардиолог, анары невропатолог янына бара. Күптән сәламәтлеген тикшертәсе килгән, тик шәһәргә бару мөмкинлеге булмаган. Монда килгән табибларга өлкән яшьтәге пациентлар сөенеп бетә алмый. У меня было в 2012 году обширный инфаркт. Вот мне хотелось это кардиологу и невропатологу. Я окулисту пришла. Хорошие люди, так приятно познакомиться с ними. Назначение писали, вот все указал, как пить, как закапывать. Мобиль сырхаухана белгечләренә диспансерлаштыруның беренче этабы йомгаклары буенча пациентларны җибәрәләр. Алар өстәмә тикшерүгә мохтаҗ кешеләр. Без өлкән яшьтәге кешеләргә игътибар итәбез. Диспансерлаштыру вакытында тикшеренүгә мохтаҗ пациентларны Республика клиник хастаханәсе белгечләренә өстәмә карауга җибәрәбез. Авылларга даими рәвештә кардиолог, невропатолог, эндокринолог, офтальмолог һәм Республика клиник хастаханәсеннән башка белгечләр йөри. Ел башыннан алып 3000-нән артык пациентны табиблар карап, аларны дәвалауны билгеләгәннәр. Проводим осмотр. Өлкәннәрне карап чыгабыз, диагностика үткәрәбез, дәвалауны билгеләбез. Кирәк булганда пациентларны хастаханәгә җибәрәбез. Соңгы тикшеренү вакытында бер кешене авыр хәлдә Казанга хастаханәгә салганнар. Основная задача мобильного комплекса – это доставка. Мобиль комплексның төп бурычы югары квалификацияле белгечләрне Татарстанның ерак районнарындагы өлкәннәргә, ярдәмгә мохтаҗ катламнарына булышуга җәлеп итү. Быел республиканың 14 районында яшәүчеләрне тикшерү күздә тотыла. Ләйлә Зайнуллина, Валентина Васильева, Сергей Павлухин, Ленар Хабибуллин, Татарстан яңалыклары.